Ла 300-400 кеше апаларым әйтәм, әйдәгез, аста телевизор бар, моннан камераны төшерәбез, тегене астан гына карарсыз, иркенләп утырасыз дигәч, телевизордан без өйдә дә карыйбыз да. Безгә живой вагасы кирәк дип шуңа. Яра, аузу биллахи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллахир рахманир рахим. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. والعاقبة للمتقين وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين أما بعد Раббыбыз Аллаһ Субханаху ва Таалагә хәмд сәна мактаулар, пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә ихлас күңел түрләребездән чыккан салават шәрифәләр булсын. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Инде Раббыбыз Аллаһның йортын шушы урынны зурлап һәм инде бүген менә ахшам намазыннан соң җомга киче керде, шулай бит. Шушы җомга кичләрендә Аллаһ йортына җыелган һәр барчаларыбызга Раббыбыз Аллаһның Сәламе, рәхмәте һәм бәрәкәте булсын, иншааллаһ. Шушы җыелларыбыз хәерле җыеллардан булсын. Һәм инде без сезнең белән әйтәбез, Аллаһумма Раббана анзилна мунзалан мубаракан ва анта хайрул мунзилин дип шулай бит, я Раббыбыз Аллаһ. Менә шушы утырган урыннарыбыз, шушы җыелган урыннарыбызга анзилна, ягъни инде иңдер, нәзәл сүзе иңдер, Мунзаля мубаракән, иң бәрәкәтле иңдерүеңне, шулай бит, вә әнтә хайрул мунзилин, син иң хәерле иңдерүче. Чөнки шушы урынга килгәч, менә бер төрле Аллаһның рәхмәте, инде ничектер күңелгә рәхәт, тынычлык, иминлек, бер төрле тынычлыкка, иминлеккә ирешәбез, шулай бит. Бер нәрсә турында да уйламыйсың, бер нәрсә турында да инде фикерләмисең, әгәр дә Мин әйтмәсәм, теге капкагыз бикләнде микән, ансын да уйламыйсың, шулай бит инде, әйе, үтеп калмады микән, газда теге ашны сүндердем микән, чәйнекне сүндердем микән дип тә уйламыйсың, шулай бит, ну? Мин әйткәч уйлый башлыйсың, караш, аннан да калдырмады микән дип, шулай бит. Ләкин бу урынның шундый бер хикмәте бар, ягъни пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, кайсы урында адәм балалары җыелып, Аллаһыны искә алалар, Аллаһны искә алалар. Шул урынга Раббыбыз Аллаһының фәрештәләре килә. Әле гади фәрештәләр түгел, иң хөрмәтле фәрештәләре бу. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи сахих хәдисләреннән. Һәм шушы урынга җыелалар, берсе икенчесен чакырып, хәтта Аллаһның гарше астына кадәр шулай күп итеп тулалар. Һәм безнең монда нәрсә сөйләшкәнне инде Раббыбыз Аллаһка җиткерәләр, ягъни Аллаһ Раббыбыз сорый, нәрсә сөйләшәләр алар дигәч, я Раббыбыз Аллаһ, алар сине мактыйлар, олылыйлар дигәч, Аллаһ Тәгалә сорый инде фәрештәләрдән, ничек мактыйлар, олылыйлар, әллә күргәннәре бармы дигәч, юк, күргәннәре юк. Күргәннәре юк. Аллаһ Тәгаләне күргән юк бит, шулай бит, әйе. Ләкин нәрсә? Аллаһ Тәгаләне мактыйбыз, олылыйбыз. Менә монда да зур хикмәт бар. Әгәр дә дие, без бу күз белән Аллаһ Тәгаләне күрә алмыйбыз, фәкать күңел күзе дигән безнең халыкта бар бит күңел күзе. Фәкать безнең күңелләребез, безнең җаннарыбыз гына Аллаһны дидарын күрә алу сәләтле, чөнки әйтелә кыямәт көнендә иншалла Аллаһ Тәгалә үзенең йөзен ачачак, хәтта дие 1000 елга якын карап торырлар җаннар дие. Ул йөз ачылып ябылган шикелле булыр, җаннар әйтерләр, без әле күреп туймадык, тагын ач инде дигәч, ачыгыз дигәч, фәрештәләргә алар әйтә, сез бит инде монда 1000 елга якын карап тордыгыз, булды, все, таралышыгыз, бетте, Аллаһ әкбәр, шулай бит сезгә инде тәмам дип әйтерләр. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә, әллә күргәннәре бармы? Юк, күргәннәре юк. Аллаһ Тәгалә сорау бирә, күрсәләр нишләрләр иде микән? Менә күрсәләр нишләрләр иде микән? Нәрсә, нинди халәттә булырлар иде икән? Менә Аллаһ Тәгаләне әгәр дә күрсәк, моны күз алдыгызга китергәнегез бармы? Менә без бит инде тудык бу дөньяга, яшибез, әти-әнине күрәбез, әби-бабайларны күрәбез, кемдер инде аларны да күрә алмый, шулай бит, әйе. Балаларны күрәбез, күршеләрне күрәбез. Күзебезгә нәрсә күренә, шуны күрәбез. Ә күңел күзе белән генә нәрсәне күрәбез? Аллаһ Тәгаләне күрәбез, ягъни аңа ышанабыз. Хәтта күңел күзе дигәне, менә күңелдән без ышанабыз аның барлыгына, шулай бит. Ләкин күзебез белән күрмибез, шулай бит. Ни өчен? Чөнки галимнәр әйтә, бу күз нәрсә өчен генә? Абынып, сөртенеп егылмас өчен генә ул. Күп нәрсәне күрми ул. Ул күп нәрсәне күрми. Менә мин монда утырам, Кичә Казанда укуда идек, шунда теге Академия наукта бер психолог сорау бирә. Бер психолог сорау бирә. Менә ди бер яшь егетне тасвирлаган инде, шундый матур гына киенгән, шундый мөлаем гына, теге матур стрижка, яхшы кием, тегесе монысы һәм башкалар. 19 яшь, әйе, елмаеп тора. Яхшы белә дәресен, ләкин укырга яратмый, мәсәлән, шундый, ну, сыйфатлар инде, гадәти сыйфатлар. Бу кеше турында нәрсә әйтәсез, ди. Без инде аңлатабыз, менә бу яхшы егет, чыннан да йөз кыяфәте матур, әйбәт, менә сезгә дә бөтенегезгә карап торам, бик әйбәт. Ләкин шуннан соң нәрсә? Безгә җибәрә бер мәгълүмат, аның социаль челтәрләрдәге теге язышуларын, аның теге репостлар, нәрсәләр, нинди темаларга кергән, караган, анда чәчләр үрә тора. Чәчләр үрә торырлык менә. Сез читтән карыйсыз, ул чынлыкта ул әтисез үскән малай, мәсәлән, үзен кимсетелгән дип санаган, менә нәрсәдер күрсәтергә, нәрсәдер исбатларга тели. Әле анда Коръән аятлары да бар, нинди күпмедер дәрәҗәдә, анда бар теге мондый мөгезле шайтан да куйган, тагын башкалар, тагын башкалар чәчләр үрә торырлык. Менә шуңа күрә без теге бер-беребезнең күңел халәтебезне нәрсә күреп белә алабызмы маңгай күзе белән? Күреп күрә алмыйбыз шулай бит. Менә Аллаһның рәхмәте булсын хәзрәткә, менә Фәрид хәзрәткә, Нияз хәзрәткә гел чакыралар инде. Минем гел килеп кенә булмый шулай бит. Ләкин сезнең белән килеп күрешүгә мин шул кадәр шат, инде Аллаһ Тәгалә шат булсын шулай бит. Ни өчен дигәндә, чөнки менә вакыт табып, шушында килеп, шушында утыру гына да, хәтта менә мин бер нәрсә сөйләмәсәм дә, сез шул кадәр рәхәтләнеп кайтачаксыз өйгә. Менә бер-беребезгә карашып кына утырсак та бәлки, шулай бит. Нәрсә? Шул кадәр күңелгә рәхәт була. Ни өчен? Әйе, без монда инде намазда кемне искә алдык? Аллаһны искә алдык, шулай бит? Әйе. Күңелләргә нәрсә? Иминлек, бәрәкәт килә. Менә шуның ише әйберләрне, нәрсә дип әйтим, теге күз белән күреп булмый, ләкин нәрсә? Күңел күзе белән күреп, аңлап була торган эшләр бар. Инде дәвамы теге хәдиснең шуннан Аллаһ Тәгалә әйтә, әгәр дә мине күрсәләр, нишләрләр микән ди. Менә нәрсә эшләр микән Аллаһ Тәгаләне күрсәк? Әгәр дә Аллаһ Тәгалә безгә, мәсәлән, менә гади генә уйлап карыйк. Әгәр дә без аны күрсәк, бу дөньяда сугыш булыр идеме? Бу дөньяда кәферләр булыр идеме? Мөшрикләр булыр идеме? Әйе, менә берәү сорау бирә, хәзрәт, ни өчен Аллаһ Тәгалә кешене акылсыз итеп ярата ди. Бар, теге, бу, була бит инде акылга зәгыйфьрәк кешеләр, дөм тиле кешеләр дә була. Ни өчен дип уйлыйсыз менә? Ни өчен Аллаһ Тәгалә шундый кешене ярата? Берәү психбольницадан хат яза икән бит. Шул кадәр әйбәт урнашты, шул кадәр рәхәт монда дип. Туганнарына өйгә инде хат яза теге психбольной бит инде, но теге сәламәт хат түгел. Больница уртасына бассейн ясап куйдылар. Көн саен шунда сикереп уйныйбыз. Әле тәртибегез әйбәт булса, главврач суда җибәрәбез дип әйтте ди. Әйе. Менә гади генә уйлап карасаң, теге ни өчен тиле кеше бар дип сорау бирәләр дә, чөнки әгәр дә тиле кеше булмаса, дөм тилесе кем булырга тиеш? Әйе, мин дөм тиле булам, шулай бит? Локман Хакимнән сорыйлар, син әдәпкә кайдан өйрәндең дигәч, Локман Хаким нәрсә дип җавап бирә? Әдәпсезләргә карап, әдәпкә өйрәндем ди. Әдәпсезләргә карап. Әгәр дә әдәпсез кеше булмый икән, юк икән, иң әдәпсезе кем була? Без булабыз, шулай бит? Шуңа күрә әдәпсез кеше дә бар. Шулай бит, әйе. Әдәпле кешеләр бар. Без карыйбыз, ага, монысы әдәпле, монысы әдәпсез. Димәк, нәрсә эшлибез? Акыл бит юкка бирелмәгән. Нәрсә? Үлчәүгә куябыз, шулай бит, әйе. Менә яхшы кеше бар, начар кеше бар, мәсәлән. Яхшы сүз бар, начар сүз бар. Тыныч вакыт бар, начар вакыт бар. Менә Аллаһның рәхмәте инде, теге бераз барыбер ил көндәге вазгыятькә дә кагылмыйча булмый, шулай бит? Әйе, сезне дә борчый торган мәсьәләләр. Менә бер ике атна элек дөм баш китеп алды кешене. Дөм баш китеп алды. Ни өчен? Чөнки кеше шундый хаоста булды теге. Кичә бер психолог, теге кичә дип әйтәм ни өчен? Чөнки кичә бик нык теге мозговой штурм ясадылар инде безгә. Бер шундый кызыклы сүз әйтә, хәзерге көндә бөтен кеше депрессиядә яши ди. Һәркем депрессиядә. Нәрсә икән беләсезме депрессияне? Әйе. Мин елмаеп утырам. Мин елмаеп утырам. Теге дөм тиле дип уйладым икән. Ни өчен? Чөнки мөселман өчен депрессия булырга тиешме? Әгәр дә уйлап карасаң, мөселман өчен бөтенесе Аллаһ Тәгаләдән. Аллаһ Тәгалә ничек тели шулай эшли. Әйе. Син нәрсә эшлисең? Син Аллаһ нәрсә кушкан, шуны эшли. Синдә депрессия булырга тиешме? Биш вакыт намазың үтәп барсаң, иманың булса, уразаң булса, зәкятың булса, хаҗың булса нәрсә? Депрессия булырга тиеш түгел. Чөнки Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, менә бу хадис Ул гади гади генә сүзләр түгел. Менә синең каршыңда менә монда Иске Йөрек бит әле сезнең, шулай бит? Иске Йөрек ягыннан тегендә дамбалар ишелеп, Дөнья убылып килә күз алдына китер, китерегез менә хәзер. Нишлибез? Безне шундый итеп тәрбияләделәр инде, шулай бит. Без сезнең белән о дип җөгерергә тиеш хә. Ләкин пәйгамбәр саллаллаху әйтә, әгәр дә синең кулыңда үсенте бар икән, шуны утырт диде. Менә тегендә дөнья җимерелеп килә, шулай бит. Ә син нәрсә эшлисең? Кулыңдагы үсентене утырт диде. Утырт. Үсәме ул, үсмиме ул, ни эшең бар синең? Син Аллаһ кушканны эшлә. Ягъни Аллаһ Тәгалә моны яратамы бу гамәлне? Ярата. Димәк, син нәрсә? Син аны эшлә. Әгәр дә Аллаһ Тәгаләне ярата икән, Аллаһ яраткан гамәл эшлә. Ярар, җир, җир убылуын да аңлыйбыз инде, шулай бит. Убылмый инде ул. Шулай бит, әйе, беләбез, то, что хәзрәт болай гына сөйли инде ул, җир убылмый инде ул. Үсенте дә хоть онны утыртабыз, убылмасын гына, шулай бит. Ләкин карагыз, ике менә мин бераз нәтиҗә ясарга яратам инде үзем. Мин үзем 88 нче елгы, миңа 33 кенә яшь әле, менә 7 ноябрьдә 34 була, Аллаһ бирсә, исән булса аңарчы, шулай бит. Менә без 80 елда туган, 90 ел, 90 елдан әгәр дә анализ ясасак, 90 ел халыкны ничәгә аерды? Икегә аерды. Кемнәргә аердылар? Байларга һәм фәкыйрьләргә. Шулай бит? Әйе, СССР таркалды, кеше аерылды, берәүләр кисәк баеп китте, берәүләр кисәк инде аска төшеп китте. Теге түбән дәрәҗәдә кемдер эчте, ул калды, кемдер инде гаиләсен, анда үзенең малын күтәрде, алар күтәрелде. Ярар. 2000 еллар башы кеше аерыла башлады динигә һәм динсезгә. Динигә һәм динсезгә. Кемнәрдер дингә тартылып китте, шулай бит, кемнәрдер нәрсә тагын төшеп кала башлады. Тагын төшеп кала башлады. Менә бу темага минем аерым вәгазь бар инде. Мин анысын кыска гына, мин аны сезгә бер килгәч сөйләдем дә бугай, ялгышмасам, шулай, бәлки кемнәр булган хәтерлисездер. 2010 елга нәрсәгә аерылды? 2010 ел уйлап карасак, кеше аерылды дөрес динле һәм дөрес булмаган динсез динлегә. Дөрес динле бик каты аердылар инде безне. Монсы вахаби, монсы тегесе, монсы сәләфи. Монсы... Бер караганда читтән карыйсың, теге байга фәкыйрьгә нәрсәгә аерырга кешене, шулай бит? Әйе, аңа карап бер кеше дә югалмады, бөтенебез яши. Динлегә, динсезгә нәрсәгә аерырга безне? Нәрсәгә аерырга безне динлегә һәм динсезгә? Чөнки диндә булмаганнар барыбер иртәме соңмы әкренгә нәрсә? Дингә кереп бетә алалар, анда проблем юк. Шулай бит? Э, дөрес динле, дөрес динсезгә нәрсәгә аерырга безне? Шулай бит? Чөнки ялгыш юлдан киткән кешене борып җибәрергә була, аны дөрес юлга, анда бит проблем юк. Ә менә хәзер 2020 ел. Ниндигә аерылдык без? Чирлегә һәм чирсезгә аерылдык. Берәүләр, ура, мин коронавирус белән авыртмадым дип йөриләр. Икенчеләр, менә ха коронавирус минем гомер ахырына кадәр теге җирем авырта инде, бу җир, менә 2 ел шул мәсьәлә һаман. Шул мәсьәлә, ул 10 елга сузыла әле ул. Авыру һәм авыру булмаган кешегә берәүләр әйтә, мин авыртмады, мин анда йөгерәм, мин тегеләй әйтәм. Аңа карап тордымы? Юк. Аллаһ субханаху ва тааля нәрсә? Чирне бирде дә, берәм-берәм нәрсә эшләде? Аяктан екты. Әле бу чирле һәм бу минем генә, бу минем генә фикер. Чөнки 22 ел безгә яңа битне ачты нәрсәне? Украинаны. Шулай бит әле. Менә Украина. Монда дөм адәм баласы нәрсә? Әгәр дә без шушы дөньяга таянып торабыз икән, менә шушы дөнья дип ябышып ятабыз икән, монда адәм баласының яшәрлеге калмады шикелле бер караганда. Ә икенче яктан караганда, карагыз әле. Әле безнең ут яна, менә яңа гына сөйләштек, шулай бит, газ килә. Шулай бит, әйе, су киләме? Килә, машина йөри, заправка эшли, ипи китерәләр, кибеттә ризык бармы? Бар. Без нәрсә эшләргә тиеш? Шөкер итеп, көн саен кояш чыгуга каршыбызга ничә намаз торып баса? Биш намаз. Без аны үтәргә тиеш. Менә хәзрәтләр Аллаһ Тәгалә кабул итсен, бүген уразага кергәннәр, шулай бит? Нәфил уразасы. Әйе. Теге әҗер савабыгыз югалсын дип әйтмим. Аллаһ кабул итсен, үрнәк итеп әйтәм, яхшымы? Аллаһ кабул итсен, менә уразага кереп була. Шулай бит? Әле дөнья беткәнме соң, җире булып киләме? Юк. Кайдыр нәрсәдер бар, нәрсәдер эшлиләр теге. Әле бит дөнья бетмәгән. Сезнең авылдан егетләрне алдылармы? Китмәделәрме? Менә әлхәмдүлилләһ. Моңа шөкер итеп, бөтенең менә бер караганда мин әйттем инде, мобилизация игълан иткән көнне икенче көнне иртәнге намазда бөтен ирләр булырга тиеш, ләкин сездә шулай булдымы? Бөтен хатын-кызлар булырга тиеш, шулай бит? Йөгерәбезме монда? Юк. Һаман кайда йөгерәбез? Военкоматта берәр таныш юк микән? Берәр ничек алып калып булмас микән? Берәр нәрсә эшләп булмас микән? Шулай бит? Һәм без соңгы мизгелгә кадәр һаман ышанабыз, нәрсәдер эшләтеп була, нәрсәдер алмаштырып була, тегеләй итеп була, болай итеп була. Менә Мәккәдә булганда 14 ел анда гыйлем ала Мәккә шәкерте Абдулкәрим э, кардәшебез. Аның белән без инде Риода да бергә укыган идек. Ул шуннан Мәккәгә китеп шунда укый. Ул кызыклы бер фикерне менә шулай яңадан ачты. Карагыз әле. Менә адәм баласы яшибез. Шулай бит? Кемдер яши 100 ел, кемдер яши 90, кемдер яши 80, кемдер яши 50, кемнекедер 30, кемнекедер 20, кемдер 10 яшь, кемдер 5 яшь, кемдер 2 яшь, кемдер 1 яшь. Әйе, кемдер нәрсә? 6 ай, кемдер 3 ай, кемдер 1 ай, кемдер бер көндә яшәми. Шулай бит? Кемдер ана карнында үлеп китә бу дөньяда. Менә Адәм баласының яшәеше бу дөньяны Аллаһ Тәгалә әйтте, иннәмә дөнья фәнә диде. Чынлыкта бу дөнья нәрсә? Фани. Ха, күз алдына китерегез әле, шушындый бер кызык мәсьәлә. Мин бүген теге аерым ниндидер бер теманы ачырга түгел, ә, менә үзебезне кызыксындырган сорауларга читтән башка фикер сезгә. Ни өчен? Чөнки сез уйлап, шулай ук миңа үзегезнең фикерләрегезне әйтегез, яхшымы? Чөнки хәзерге көндә шушындый мәсьәләләрне ачу без инде актуальрәк күрәбез. Теге ниндидер башка бер мәсьәлә. Чөнки э, без монда ниндидер бер темага мөкибән китеп утырабыз да, капканың теге ягына чыгуга нәрсә? Теге проблемалар нәрсә эшли тагын? Башка керә дә, теге вагаз нәрсә эшли? Онтыла. Шулай бит? Шуңа күрә менә монда нәрсә эшләргә кирәк безгә? Менә шушы дөньяда булган бөтен вазгыятькә дөрес акыл белән карау кирәк, шулай бит? Бер мәсьәләне генә әйтәм дә, аннары яңадан темага күчәм. Рамил хәзрәт Юныс килде күптән түгел, Фәрит хәзрәт тә катнашты инде. Э, Казанда укыган вакытта шушындый кызыклы бер э, сүз әйтте инде ул. Ул кичләрен Кол Шәриф мәчетендә эшләгәндә вагаз сөйли торган иде. Без шәкертләр, студентлар җыелабыз, ярты мәчет, тулы мәчет була име, шулай күп кеше, халык җыелган. Э, хәзрәт башлый сәгать 6-да, кичке 6-да. Сөйли бер сәгать. Сөйли дә әйтә, кайтабызмы инде ди. Әйе, шул кадәр кызыклы итеп сөйли, теге без дә менә шулай мозговой штурм шикелле уйлап утырабыз, фикерлибез, тегенди кызыклы фикер китереп чыгара, монысын китереп чыгара. Юк, юк, кайтмыйбыз, хәзрәт сөйлә инде. Тагын сөйли. Сәгать 6-да башлады, 7-дә сорау бирде. 8-дә әйтте, кайтабызмы инде ди. 2 сәгать сөйләде. Хәзрәт сөйлә инде әйдә тагын. Әйбәт күңелле бит, яхшы бит. Шуннан э, ярар сөйли-сөйли дә 9-нчы яртыда шып туктады бу. 9-нчы яртыда 2 сәгать ярым булды инде ди, кайтыйк инде ди. Юк инде хәзрәт сөйлә дибез. Әйдәгез менә бер әйбер әйтәм мин сезгә хәзер ди. Менә мин 2 сәгать ярым вагаз сөйләдем монда ди. Менә бу инде урамга чыгып, үзебезнең өйләребезгә таралып. 2 сәгать вагаз сөйләдем монда ди. Менә мин сөйлим Аллаһ Тәгаләнең бөеклеге турында, Аллаһның тәкъдире турында. Аллаһ Тәгаләгә мәхәббәт турында, шулай бит? Без бөтенебез башны селкеп нәрсә дип утырабыз? Әйе, әйе, без Аллаһка ышанабыз дип, шулай бит? Без Аллаһны яратабыз, без ул кушканча эшлибез, без тәкъдиргә ышанабыз һәм башкалар. Ул вакытта хәтерлисез микән, кальва дигән майонез бар иде. Хәзер бармы ул? Мин майонез бик алганым юк. Ха, юк бугай инде, шулай бит. Менә ул әйтә. Менә сез ди, хәзер вагаз тыңлыйсыз инде ди, 2 сәгать ярым. Ләкин кайтышлый нәрсә эшлисез? Кибеткә керәсез дә кальва майонез аласыз. Ни өчен? Сез аны аңлап аласызмы, әллә аңламыйчамы? Чөнки аның янында башка 10 төрле майонез бар, ләкин сез кальва аласыз. Ни өчен? Аның шундый рекламасы бар иде, әгәр дә хәтерләсәгез, 30 секунд бара ул. Ул 2 сәгать ярым түгел, 30 секунд. Э, хатын өйгә кайтып керә. Хатын кыз өйгә кайтып керә. Ир фартукларын бәйләгән, авызы җырык, ашарга пешереп йөри. Балалар авызлары җырык, уйнашып йөриләр. Шулай бит? Өй якты, чиста, әйбәт. Чип-чиста киемнәрдән бөтенесе елмаеп торалар. Моның сәбәбе нәрсә икән? Майонез кальва. Реклама, әйе, менә Алланың рәхмәте булсын. 30 секунд эчендә минем 2 сәгать ярымлык вәгаземне сызды да атты ди. Ни өчен? Сез ихтыярсыздан кибеткә кергәч, сайлыйсыз, сайлыйсыз да, монсын а, Кальвин алсам нәрсә була? Ә, өйдә ирем ашарга пешерә. Шулай бала елмаеп йөри. Шулаймы? Шулай. Бөтен нәрсә тәртип, әйбәт була, яхшы була. Менә минем дә холодильникта торсын әле бу Кальвин майонез. Шулай бит? Бар да әйбәт була. Ни өчен шулай? Чөнки шушы бер 30 секундлык рекламаны Әйе, анда кемнәр эшли? Анда психолог, анда философлар, анда тагын башка-башка без белмәгән, хәтта, мәсәлән, теге социологлар, нәрсәләр, кемнәр кемнәр генә шушының өстендә эшли. Һәм без сезнең белән менә шушы мәгълүмати заманда хәтта шул кадәр менә монда килеп без тынычлык табабыз. Мин шикләнмим, иншалла, һәрберебез рәхәт монда, иркен, Аллаһны искә алабыз. Ләкин урамга чыгуга WhatsApp-ка тагын бер сообщение килә. Тагын бер видео килә. Шулай бит? Тагын шушы инде, тагын бу инде. Телевизордан берсе бер сүз әйтә, кибеткә керәсең, тегесе моны әйтә. Нәрсә эшлибез? Тагын шуңа кереп чумабыз. Тукта әле, без бит монда бер сәгать буе сөйләштек. Бөтен нәрсә Аллаһ Тәгаләдән. Аллаһ Тәгалә кушканга гына шулай була. Аллаһ Тәгалә теләгәнгә генә шулай була. Аллаһ Тәгалә теләмәсә бер нәрсә дә, хәтта яфрак селкенми һәм өзелеп төшми. И обсуждать итәбез, тегесе болай дип әйткән, монысы болай дип әйткән, монысы шулай, бу болай эшләсә, тегеләй булыр, болай эшләсә, болай булыр иде. Без обсуждать иткәннән бер нәрсә үзгәрәме? Ләкин без үзгәртә алабызмы? Алабыз. Әйе, моны оялырга кирәкми. Оялырга кирәкми. Чөнки моны зур-зур галимнәр дә әйтте. Хәтта зур-зур галимнәр дә бу мәсьәләдә. Ни өчен? Чөнки шушында күп кеше, менә бер караганда ничә ел тәрбиялибез хәзер. Мәхәлләләрне тәрбиялибез, халыкны тәрбиялибез. Ул язган китаплар, карагыз инде калын-калын, менә Коръән аның тәфсирләре, анда да полкаларда монда бик тормый бугай инде, шулай бит, әйе. Законнар. Әнә тегендә, әнә китаплар, әйе. Монда законлы гына китаплар, теге. Өйдә тора инде, шулай бит безнең китаплар, шулай бит, әйе, күп инде алар, шулай бит, укыйбыз. Ләкин нәрсә? Болар бер мизгелдә бөтенесе нәрсә эшли? Нольгә чыгып кала. Ни өчен? Чөнки без шушындый хәсрәт килгәндә аңа дөрес теге реакция ничек була татарча? Тәэсир итә алмыйбыз, әй. Дөрес тәэсир итә алмыйбыз. Чөнки менә нишли алабыз без дигәндә, без үзгәртә алабызмы? Алабыз. Әгәр дә һәрберебез без сезнең белән без үзгәртә алабыз дип, яки сугыш башланган көннең икенче көнне, яки алдан, Яки шул ук көнне, мәсәлән. Нәрсә эшли ала идек без? Һәм хәзер без нәрсә эшли алабыз? Кем әйтә? Дога кыла алабыз. Бик дөрес, әйе. Гади генә ул. Гади генә. Без бит хәзер хәтта доганың көченә дә әллә ни нәрсә ышанмыйбыз шикелле. Ни өчен? Менә Җәлил хәзрәт белән бардык, Болгарга бардык, өченче көн. Кичә Казанда идек, өченче көн Болгарда идек. Шунда сөйләшәбез. Бер мәсьәләне, хәзер менә шушы вазгыять турында. Карагыз, менә апалар, олы яшьтәге абыйлар шулай бит. Сезнең әти-әниләр, безнең әби-бабайлар була инде. Алар дога кылалар иде, нәрсә дип? Я Раббым, сугыш афәтләре күрсәтмә дип. Шундый ачы итеп әйтәләр иде, хәтерлисезме? Шундый ачы итеп әйтәләр иде, менә ничектер күңелләр әллә нишләп китәдер иде, шулай бит, алар сугыш дип әйткәч. Ачлык күрсәтмә дип шундый ачы итеп әйтәләр иде кабатлап, шулай бит? Күңелләр тетрәнә иде. Ә без хәзер өстәл янында утырабыз. Теге нәрсә дип әйтим, кайсын ашамасам әйбәт булыр иде дип. Кикереп куябыз да, я Раббым, ачлык күрсәтмә дип, штатный дога кылып куябыз. Шулай бит? Бу ихластанмы? Әйе. Һәм аннары ничек? Тегесеннән туйган, монсын сүгәбез, тегесе дөрес түгел, монсы дөрес түгел, телевизордан күрсәтәләр, монсы болай, монсы дөрес түгел. Һәм без дога кылабыз, я Раббым, сугыш күрсәтмәсәң, үзебез эчтән уйлыйбыз, тегеләр болай булса иде, болар болай. Кая безнең догабыз, ихлас? Кая безнең догабыз? Берәү әйтә, хәзрәт, ну нәрсәгә башладылар инде ул сугышны ди, менә нәрсәгә башладылар ул сугышны? Тарихка күз салсак, Чингисхан хан заманында ничә патша яшәде? Ничә хан? Әйтелә өчәү дип. Менә өчесе үзара сугышып яттылар. Ник бит инде бер-береңә чәйгә генә йөр, шулай бит. Менә мин йөреккә килдем сезгә чәй эчергә, шулай бит. Әлхәмдүлилләһ, хәзрәтләр чакырды. Алар безгә киләләр чәй эчергә. Нәрсә начармыни инде? Сез дә әйбәт яшисез, без дә әйбәт яшибез. Юк, өчесе сугышып, нары сугышып ятканнар. Менә апалар, абыйлар, шундый мәсьәлә. Менә ни өчен сугыш дип сорыйлар, шулай бит инде. Әкренге Аллаһ Тәгаләгә киләбез иншалла. Менә безнең бакчага күршенең тавыгы керә икән. Ярар, йөрсен, бәрәңгене актарсын. Ярар, кишерне актарып бетермәй тагын. Шулай дибезме? Юк, нишлибез? Куып чыгарабыз, шулай бит, әйе. Тавыкны куып чыгар, әгәр дә безнең хикмәтебез җитмәсә. Менә шушы вәгазьне бер авылда сөйләгәч, берәү әйтә, хәзрәт, решениесе бар ди, кул күтәрә, решениесе бар, ничек? Берәү, беләсезме ничек иткән ди, күрше тавыгы гел кереп йөдәткәч, буразнага кибеттән алып кайткан да бер 20 йомырка төзеп куйган ди. Әйе. И күршесе чыккан карап тора ди. Күршесе чыккач, тубал тотып барганда, эй, күрше, Аллаһның рәхмәте булсын бу тавыкларыңа, минем гел йомырка белән тәэмин итеп торалар дип, йомырка җыйган. Күрше үзе читән кырып куйды ди, бүтән тавыкны чыгармаган. Бетте. Менә хикмәт. Шулай бит? Менә хикмәт. Ягъни бөтен нәрсәне хәл итеп була, ләкин бит нәрсә? Менә сугыш башланды, мобилизация башланды. Әле һаман тагын нәрсәләр булыр, Аллаһ белүче. Ләкин мәчетләр буш. Дога кылучы әз. Әйе. Һаман нәрсәдер өмет, һаман нәрсә, һаман шушы дөньяның нәрсәсендер өмет итәбез. Һаман бәндәдән, һаман тегеннән гаеп күрәбез. Коронавирус. А, кем уйлап чыгарганы? Кытайлар дип бөтен кеше әйтә. Кытай кемнең бәндәсе соң ул? Аллаһныкы. Коронавирус ни килеп чыкты? Аллаһ Тәгаләдән булды. Кая хәзер коронавирус? Сугыш бетте. Аллаһ Тәгалә бетерде. Чөнки адәм баласы нәрсә? Әле анда да ансыз, ансыз, ул сүз дә бар теге. Менә сугыш башланды, түрәләр коронавирусны. Тукта әле, ни ул түрәләр? Аллаһ Тәгалә сугышны бирде. Инде нәрсә? Чөнки тегенең белән без бер кат тәрбия ала алмый. Җиңел генә чир белән, җиңел генә иман белән китү юлы белән без тәрбия ала алмадык. Хәзер Аллаһ Тәгалә ансы белән тәрбия алмагач, менә монысын бирде. Әгәр дә без моның белән дә тәрбия ала алмасак, тагын нәрсә бирер Аллаһ Тәгалә ансы билгесез. Тагын нәрсә бирер Аллаһ Тәгалә ансы билгесез. Чөнки бу безгә тәрбия. Менә Рамил хәзрәт Юнусның бер мисалы. Фәрид хәзрәт үзе шунда иде. Адәм баласының эчке әгъзасы чирли. Шулай бит? Хәтерлисеңме ул мисалны? Эчке әгъзасы чирли. Мәсәлән, йөрәк авырта. Башта нәрсә бирәләр адәм баласына? Башта нәрсә? Дару бирәләр. Дару булышмаса нәрсә бирәләр? Укол бирәләр. Укол булышмаса, Әйе, аннары система бирәләр, шулай бит инде, әйе. Инде системада булышмаса, бер вакыт нәрсә ди врач, сиңа нәрсә кирәк? Операция кирәк. Ярар, операция. Операция рәхәт әйберме? Рәхәт әйбер түгел. Рәхәт әйбер түгел. Чөнки сине нәрсә эшлиләр? Кисәләр. Әгәр дә анестезия булмаса, бөтенесен сизеп ятсаң, Аллаһ әкбәр. Әйе. Мин үзем менә аякка операция ясатканда, Әтнә егете ятты. Авариядән килгән төнне дежурда студентлар булган. Студентлар анестезияне ялгыш казаганнар. Җилкәгә җилкә чәрдәкләнгән җыярга кирәк, нейрохирурглар анестезияне казыйлар монда позвоночникка. Шунда позвоночникка ялгыш каналын әйткән дә бу як урынына бу ягы өшегән. Медсестралар әйттеләр шул егетнең 3 сәгать 41 минут ничәдер секундына кадәр менә операция барды ди, бу егет әйтә, белмим, минем бөтен гомерем шунда үтте ди. Бөтен гомерем шунда үтте ди. Медсестралар әйтә, бу егеттән дә каты кычкыручы булмады безнең отделда. Менә катырмаганнар бу җирне. Күз алдына китерегез, итне кисәләр, дрель белән тишәләр сөякне, ялгыйлар, болтавать итәләр, җыялар тегене. Күз алдына китерегез, синең итеңдә актарыналар менә. Без әле моны теге әз генә генә хис итеп карадык үзебездә генә. Чөнки безнең бармак киселгәне бар, шулай бит? Әз генә киселә дип нәрсә эшлибез? Ә монда сине кискәлиләр. 3 сәгать 41 минут ничәдер секунд дип әйтте, менә секундын оныттым шуны. Секундына кадәр хәтерли бала. Секундына кадәр минем белән бер тирә яшьтә инде. Менә карагыз. Шушы булмаса, яхшы буламы җилкә? Яхшы булмый. Ләкин шушы кирәк җилкәгә. Ул яхшы булсын өчен. Адәм баласының күңел халәте ни кадәр түбән дәрәҗәдә, аны тәрбияләү өчен нәрсә кирәк? Коронавирус кирәк. Аны тәрбияләү өчен Аллаһ Тәгалә нәрсә бирә? Сугыш бирә. Моны без дөрес, аек аңларга тиеш. Нәрсә өчен бу афәт килгәнен, нәрсә өчен бу бәла-казалар килгәнен без аны дөрес аңларга тиеш. Ни өчен? Ни өчен? Чөнки соңгы 30 ел эчендә, 30 ел дип әйтәм, чөнки аңа кадәргесе мин белмим, хәтерләмим, ул вакытта талон заманында хәтерләмим. Без үскәндә әниләр әйтә, сезгә киертергә штан да юк иде, 90 еллар башы бит. Талон белән әйбер аласыз. Сез яхшы беләсез, бөтенегез. Кризисын да, башкаларын да. Соңгы елны 30 ел, 20-30 елны шул кадәр яхшы яшибез. Әйтеп, аңлатып бетермәслек яхшы яшибез. Шулай бит? Яхшы яшибезме? Яхшы яшибез. Хәтта мин мәҗлесләргә баргач, өстәлдәге җиләк-җимешләр менә болай иттереп өеп куялар аларны, шулай бит? Мин әйтәм, хәтерлисезме, әле без кечкенә чакта шушы виноградлар, мандариннар, алмалар безнең һәрберебезнең кухняда стенада эленеп торадыр иде. Картина. Бик байрак кешеләрдә шушыларның пластмасы була торган иде. Өстәлдә тора. Пластмасс инде. Ә хәзер виноградлар безнең өстәлдә череп ята. Җиләк-җимешләр менә балалар хәтта ашамый. Бу нәрсәне аңлата бу? Бу муллык. Әй, апельсин, мандаринны теге яңа елда гына ашыйлар. Хай, мандарин ел круглый. Хәтта карбызга игътибар итегез, ел саен Рамазан аена карбызны җитештерәләр. Быел карбызны Рамазан аена Ираннан кайтардылар. Бәлки, иншалла, киләсе елга инде карбыз да Ел круглый булыр иншалла. Чөнки Иранда үсә икән декабрь аенда да. Машалла. Карагыз, нинди гаҗәп дөньяда яшибез. Әйе. Менә Аллаһ субханаху ва тааля нәрсә диде? Ха теге хадискә кайтабыз беренчесенә. Әллә аларның мине күргәннәре бармы диде. Әллә аларның мине күргәннәре бармы? Без Аллаһны күрмәсәк тә, ләкин аны күңелебез белән сизәбез, шулай бит? Аллаһ Тәгаләне тоябыз. Әгәр дә без аны күрсәк күзебез белән, әгәр дә без күрсәк Аллаһны, без без дөньяга тартылыр идек микән? Без дөньяга тартылмас идек, шулай бит? Менә Аллаһ Тәгалә атабыз Адәм аны яралта, анабыз Хаваны яралта, Кыйсасул Әнбияне безгә инде әби гел сөйли торган иде. Шуннан Аллаһның рәхмәте, теге адәм адәмдә нәфес булмый башта. Нәфес юк. Көн-төн гыйбадәт кыла. Тәнен дә кайгыртмый, теге дөньясын да кайгыртмый. Көн-төн гыйбадәттә. Аллаһ Раббыбызга шөкер итә, гыйбадәт кылып яши. Шуннан Аллаһ Тәгалә нәфес бирде ди. Нәфес урнаштырды һәм нәфес булгач нәрсә әйтте? Нәфсе. Итте инде шулай бит. Әй, аһа, кияргә кием кирәк икән, тәнне тәртипкә китерергә кирәк. Һәм шушы тәнне яхшы яшәтү өчен нәрсә эшлибез? Бөтен эшләвебез, бөтен хезмәтебез шушы тәнне яхшы яшәтү өчен. Менә теге шәкертнең фикерен әйтеп бетермәдем мин аны. Мәккәдә укыган шәкертнең фикере шушындый. Ул нәрсә дие? Аллаһ субханаху ва тааля адәм баласының ахырын кайда билгеләгән ди. Менә кайда безнең яшәешнең ахыры? Хәзер сез җавап бирергә куркасыз, шулай бит, әйе, дөрес булмас дип үзем әйтәм, иншалла, борчылмагыз, әйе. Менә кем өчендер мобилизация яшәешнең ахыры булды. Кукмарадан 170 егетне алып киттеләр. Алар күбесе нәрсә? Гаиләләре белән саубуллашып киттеләр. Шулай бит инде. Балалары җылап калды, әниләре җылап калды, хатыннары җылап калды. Ул алар өчен яшәешнең ахыры шикелле күз алдына килер. Бу, әлбәттә, инде нәрсә дип әйтим, гаепләп әйтмим. Ләкин иманы булган кешегә бу ахыр түгел. Иманы булган кешегә бу ахыргы чик түгел, җәмәгать. Ни өчен? Чөнки Аллаһ субханаху ва тааля әйтә Коръәндә, без сине ди яралттык ди. Башта ди син үлек халәттә идең, аннары терек булдың, аннары үлек булырсың, аннары яңадан терек булырсың ди. Шулай бит? Ягъни үлек халәттә без әниебезнең ана карнында вакытта Аллаһ Тәгалә формалаштыра. Нәрсә? Менә Аватар дигән әйбер бар, аны без теге киноларда да күрәбез, Матрица дигән киноларда. Аллаһ Тәгалә карагыз, җан, менә ул җан. Әйдәгез җан, менә ул җан. Монда тән. Җанны тәнгә урнаштырды. Тән туды бу дөньяга, шулай бит, җан аның эчендә. Шушы җан һәм тән. Җанга кирәк нәрсә? Җанга кирәк аның валютасы. Намаз, ураза, зәкят, хаҗ, Аллаһны искә алу аның валютасы, шулай бит? Җанның валютасы Коръән уку, җанның валютасы Аллаһны искә алып яшәү. Ә тәннең валютасы нәрсә ул? Ул ашау, ул яхшы кием, ул яхшы йорт, яхшы машина. Шулай бит? Бу тәннең валютасы. Бу тәнгә кирәк ихтыяҗ. Һәм карагыз, адәм баласы үлеп китә, тәне бу дөньяда каламы? Кала. Йорты утырып каламы? Кала. Машинасы каламы? Кала. Әйе. Нәрсәсе чыгып китә? Җан. Ул нинди халәттә килде һәм нинди халәттә китә? Карагыз менә, гади генә. Нинди халәттә килде һәм нинди хәл. Менә ул шушылай килгән бит. Ул шушылай китте. Нәрсәсе бар аның? Бер әйберсе бар аның. Менә кайбер кеше әйтә, теге адәм баласы үлә, үзе белән бер нәрсә алып китә алмый дип. Алып китә аламы? Алып китә ала. Нәрсә алып китә үзе белән? Гамәлләрен. Нәрсә сөйләде, нәрсә сөйләште, нинди явызлык кылды, нинди яхшылык кылды, бөтенесе менә шунда койрык шикелле ияреп бара. Ни өчен? Чөнки бу э, җанның алга таба сәфәре бар. Сәфәре бар. Бу дөнья аның өчен нәрсә? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте бит инде аны. Өч көнлек дөнья дип тә әйтте. Бу фани дөнья дип тә әйтте. Ягъни бу вакытлыча бер теге урнашу гына. Э, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте теге пальма төбендә ял иткән шикелле менә мусафир бара, чүлдә мәсәлән пальма төбенә ятып ял иткән шикелле кенә бу дөнья диде. Нух алейһиссәлам 950 ел яшәде. Нух алейһиссәламга сорау бирделәр. Бик озак яшәдеңме дигәч, бер ишектән кердем, икенчесеннән чыккан шикелле булды диде. Ягъни дөньяны бөтенесе күрсәтә ул вакытлыча гына. Ләкин бу җан нәрсә эшли? Сәфәргә китә. Кая бара? Башта бәрзахка, җир астына төшеп ята, шулай бит? Бәрзахта тегендә яшәгәннән соң кыямәт көне җитә, нәрсә кубарыла. Кыямәт көнендә бөтен кешеләр белән хәтта 50 мең ел дип басып тора. Шулай бит? Аллаһ Тәгалә сорау ала. Сорау алганнан соң нәрсә эшли? Сиратны үтә. Сиратны әгәр дә үтә алса, кая керә? Ләгә керә? Җәннәткә. Үтә алмаса, кая ләгә? Җәһәннәмгә. Алга таба сәфәр билгелеме? Яки җәннәт, яки җәһәннәм. Ахыры билгеләндеме? Юк. Ахыры бит юк. Җанның, яшәешнең ахыры юк. Күз алдына китерегез. Без үлмибез икән. Без үлмибез, безнең җаныбыз үлми. Хәтта пәйгамбәребезнең хәдисләренә карасак, әгәр дә э, барзах турында бер хәдистә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи сөйли, барзахка эләккәч ди, җәннәт әһелләренә шундый мөмкинлек бирелер, алар бер урынга җыелырлар. Чөнки алар өчен барзах тормышы ул кыямәткә кадәр ике рикәгать нәфел намазы укыган шикелле шул кадәр җиңел, имин үтәр. Һәм шунда җыелгач, менә мәсәлән, Йөрек авыллары җыелды, шулай бит. Сез инде сорыйсыз, мәсәлән, Мин алданрак үлгән, кемдер вафат булган, килеп керде. Күрә җан тегене, шулай бит? Әй, нинди халәттә мин әйтә алмыйм. Күрә һәм сораштыра. «Э, Фәрид хәзрәт, ни хәл анда авылда дип, шулай бит инде, әйе. Авылда бар да әйбәт, ди. Менә мобилизациядән куркып яталар, сугыштан куркып яталар. Сөйли, шулай бит инде. Әйе, э, ни хәл анда күрше Фатима апа, ни хәл анда, шулай бит? Ә, Фатима апа нәрсә әле? Исән, яшәп ята әле ул, шулай бит? Әйе. «Э, Габдерашит абый ни хәл анда дип. Габдерашит абый үлеп китте бит инде ул ди. Ә, ди. Монда кердеме соң? Монда күренмәде Абдырашт абый. Аллаһу акбар. Аллаһу акбар. Абдырашт абыйның урыны кайда? Әйе, менә алар уже керә алмый анда. Менә шушындый әңгәмә булыр ди барзахта. Бер-берсе белән күрешерләр, очрашырлар. Ягъни бу бер өлешен күрсәтте. Җәннәткә эләгүне, җәннәтнең халәтен сөйләп күрсәтте. Ягъни бу дөнья Мусульман күзлегендә нәрсә? Хәтта пәйгамбәребез шундый хәдисе бар. Э, бу дөнья иман әһеле өчен бер зиндан шикелле. Әйе. Ә мусульман булмаган кеше өчен бу дөнья җәннәт. Ул бу дөньяда җәннәттә яшәгән шикелле яшәп кала, чөнки Аллаһның кушканнарын үтәми. Ләкин ул аңламый бу кыска вакыт эчендә. Ул тели тәненә нинди рәхәтлек ала. Ләкин без күрәбез, күрәбез. Зур-зур машиналар белән, зур-зур йортларда, зур-зур акча белән идарә иткән кешеләр, аларның күңелләре рәхәтлек табамы? Юк бит. Ләкин шушында үзебезнең кечкенә генә, ну сезнең зур авыл инде, шулай бит, әйе. Шушы авылыбызда, үзебезнең кечкенә генә бер почмак йортыбызда Коръәнебезне укып, намазыбызны укып, догабызны кылып, шулай бит, уразабызны тотып, башкаларга яхшы сүзләр әйтеп, башкаларга э, яхшы якты чырай күрсәтеп, мохтаҗларга ярдәм итеп, без шул кадәр рәхәт яшибез. Ләкин ни өчен мөмин зинданда? Чөнки зинданның тәртибе бар. Имансыз сүзләр син сөйләргә тиеш түгел, имансыз гамәл кылырга тиеш түгел, син иманлы булырга тиеш. Син биш вакыт намазны үтәргә тиеш. Чөнки иртәнге намаз җитте, шул син вакытында нәрсә? Уже теге режим камеры шулай бит. Так, всем стоять, шулай бит, торып басасың. Нәрсә? Все, син мәчеткә барырга тиеш, намазын укырга тиеш. Өйлә җитте, шалт, син намаз укырга тиеш. Син нәрсә? Зинданда шикелле, шулай бит. Рамазан ае җитте, нишләргә тиеш? Уразаңны тотарга тиеш. Ел буе рәхәтләнеп, Аллага шөкер, хезмәт кылдың, акчаң җыелды, нәрсә эшләргә тиеш? Зәкятыңны чыгарырга тиеш. Мөмкинлегең булды, хаҗга барырга тиеш. Ягъни мөмин өчен билгеле бер тәртиптәге, ә мусульман булмаган кеше нәрсә? Әгәр дә үзенә үзе ниндидер бер тәртип куймаса, ул тәртипсез яши бу дөньяда. Шулай бит? Әйе, ул тәртипсез яши. Шуңа күрә иң яхшы тәртип Аллаһ Тәгаләнеке. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә тәртипне куйган, ул безне бу дөньяга китергән. Тәртип бар. Тәртип нәрсә ул? Тәртип Коръән. Инструкция. Аллаһ Тәгалә менә бу телефон белән китерми, менә машина. Машинаны Аллаһ Тәгалә барлык теге кеше ясады машинаны. Нәрсә дие? Бу машинага ничәле бензин саласы? 92 ле бензин. Ә мин карыйм, 92 бензин ничә сум тора хәзер? 45 сум. Кыйбат. Су салам да йөрим. Су салып куйдым бер чиләк. Кабынамы машина? Кабынмый. Барамы бер бер адым булса да? Бармый. Хәтта теге бизнесменнар белән очрашкач, шуны әйттем инде, әйтәм, менә сез дә дога кылыгыз. Чөнки Аллаһ Тәгалә сезгә дөньяны биргән икән, сез дә дога кылыгыз. Ни өчен? Чөнки сезнең менә бу 3 миллионлык, 5 миллионлык машиналар, әгәр дә бүген бензин бетә икән, бу тимер өеменә әйләнеп кала. Аның эче җылы да түгел, шулай бит? Аның ул урындыгында да утырып торасы килми, шулай бит? Әгәр дә ул кабынмый икән, йөрми икән, җылытмый икән, сине каядыр алып бармый икән, кирәкме ул берәребезгә? Ул тимер тавы ул, бер нәрсә түгел. Шуңа күрә дога кылыгыз. Шуңа күрә дога кылыгыз. Менә Аллаһ субханаху ва тааля безгә шушы сынауларын бирә. Аллаһ Тәгалә шушы авырлыкларын бирә. Нәрсә өчен? Адәм балалары үзенә кайтсын өчен, без Аллаһка кайтсын өчен, без әзрәк уйласын өчен, фикерләсен өчен. Кирәкми безгә анда теге Украина нәрсә эшләгән, э, безнекеләр нәрсә эшләгән. Аллаһ сакласын, безгә килеп җитмәсен. Безгә килеп җитмәсен. Раббыбыз Аллаһ безне шөкер итүчеләрдән тапсын, шулай бит. Ил көннәребезне тыныч кыл, Раббыбыз Аллаһ. Безгә сугыш афәтләре күрсәтмә. Инде ачлык күрсәтмә, ачлык күрсәтмә, ачлык күрсәтмә. Ачлык яман. Сугыш афәтләре яман. Инде һәрбер әти-әни үзенең малаен, менә кемнәр киткән, исән-сау күрсә иде. Һәрбер хатын-кыз үзенең ирен исән-сау каршы алса иде. Һәрбер бала үзенең әтисен исән-сау күрә алса иде. Менә безнең догабыз шул, иншалла. Инде Раббыбыз Аллаһ күкләребезне аяз кылсын, шулай бит? Әйе, кояш һәрвакыт шулай матур булып яктырып торсын, иншалла. Инде Раббыбыз Аллаһ хәвеф-хәтәрләрдән безне һәрберебезне имин кылсын, авылыбызга бәрәкәт бирсен, шулай бит? Иншалла, яшьләребезгә дә менә теге бер Җәлил хәзрәт әйтте бугай, теге э, олылар ә, яшьләр тыңламый, олылар үзгәрми инде ди, теге вәгазьдә контингентны карыйсың да, шулай бит инде. Ләкин мин алай дип әйтмим. Менә яшь кешенең бәлки бер колактан кереп икенчесенә чыкса, сез олылар, шулай бит? Сез олылар, өлкәннәр, әле мин башында онытып җибәрдем, мин сезне тәбрикләргә телә, теләгән идем, ләкин мин тәбриклим сезне өлкәннәр көне белән. Шулай бит, әйе. Ул бер көн генә булмасын, сезгә кадер-хөрмәт ел дәвамында булсын, көн саен булсын. Иртәдән кичкә кадәр, төнлә 24 сәгать булсын. Һәм теләгем шул, э, лаеклы өлкәннәр булыгыз. Лаеклы өлкәннәр, матур әбиләр була белегез, матур бабайлар була белегез. Шул кадәр ямьсез хәзер кайбер бәбәй исеме кушканда, бәбәй исеме кушарга бар. Яки шул ук никахта, мәсәлән, э, энем хатынның әти-әнисенә кем дип эндәшәсең? Әби, бабай дигәч, мин әле бабай түгел дип, мин әле әби түгел. 9 ай аерып тора инде, ник нәрсә? Матур әби, матур бабай бул вакытында. Әти-әнинең, әти-әнисе бар инде аны, ачуланма теге. Синең янга килеп тормый инде ул кияү, шулай бит? Менә матур әби, матур бабай була белегез. Әйе. Чөнки вакытында менә яулыгыгызны матур итеп ябып, шулай бит? Әйе, гаурәтегезне каплап, ул кечкенәдән әлбәттә сеңдерелергә тиеш. Аннары өлкәннәргә шуны әйтәсем килә. Менә үзбәк егетләре булдык, белән булдык Мәккәдә гомрәдә вакытта. Бер төркем үзбәкләр яшәде безнең белән, Аллаһның рәхмәте. Шуннан нәрсә эшлибез? Автобусга чыгабыз. Автобуста бит инде урыннар бар. Теге бөтен кеше кереп утырган. Бер заман олы яшьтә бер үзбәк бабай яки әби килеп керә. Бу бабайдан кемнәр яшь, бөтенесе торып басалар. Менә шул тирәдә бөтенесе торып басалар. Теге бабай керә дә бер урынга утыра. Иң яше басып кала, калганнар утырыша. Шуннан мин килеп керәм, бер заман торып бастылар алар. Мин яшь бит әле димен. Ә, намаз укыганда отельдә мине бастыралар, безнекеләр белә бит, мин хәзрәт. Сез имам кеше, сез имам кеше, басы утырыгыз дип әйтте. Менә шуңа игътибар иттем. Бер караганда урын биргәч рәхәт, шулай бит? Без нәрсә дибез? Яшьләр урын бирәме хәзер? Әйе. Бирә дип янында басып торсаң, кемдер бирә, кемдер бирми инде, шулай бит. Хикмәт яшьләрдә генә дә түгел икән дидем. Хикмәт олыларда да икән. Ни өчен? Яшьләр урын биргәндә олылар бер сүз әйтмичә кереп утыралар. Бер үзбәк әбинең, бер үзбәк бабайның улым үзең утыр дигән мин ишетмәдем. Менә сезнең балаларыгыз кайта шәһәрдәнме, каянмы тегене оныклар. Иртә белән аяк очына басып йөри, шулай бит? Бу өйдә кем хуҗа соң, улмы, синме? Бераз йокласын дип. Ни өчен? Чөнки уянса, эш бетте, харап. Бер төрле монстр уянган шикелле. Ну бит ул бала. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейһи әйтте, кыямәт көненә алдыннан әти-әни үзенә хуҗа-хуҗабикә табыр ди. Әйе. Ә бит ул үзебездә шушы. Шулай бит? Үзебездә шушы. Менә, ассаламу алейкум. Нәкъ сезнең темага сөйли идем. Молодцы, ярый кердегез әле. Әйе. Менә әйдәгез, әйдәгез шушыны үзебез туктатыйк. Чөнки моны без туктатмасак, Бүтән кеше туктатмый. Тагын бер мәсьәләгә генә тукталам да, теге күп сөйли димәгез инде. Менә хәзер шундый сорау бирәләр, хәзрәт, ни өчен? Менә Советлар Союзында яшәдегез бит сез, шулай бит? Тәртип иеме? Тәртип иде. Тәртип иде Советлар Союзында. Берәр мәчет бар идеме? Мәчет юк иде. Муллалар бар идеме? Безнең авылда бар, мәчет тә бар, мулла да бар. Сезнең авылда бар. Э, күп җирдә мәчетне җимерделәр. Шулай бит, манарасын кистеләр. Әйе. Муллалар бар иде. Муллалар бар иде. Абыстайлар да бар иде. Әйе, Аллага шөкер, алар яшәде. Ләкин бер коммунист болай дип әйтте ди. Менә Советлар Союзында муллалар да юк иде, абыстайлар да юк, бөтен кеше нәрсә әйбәт яшәде. Ә хәзер мәчетләр дә күп, муллалар да күп, абыстайлар да күп. Ә нишләп тәртипсезлек? Беренче, әйе, ансы Зәйнулла Ишан Расулевның сүзе инде. Теге сабын заводы директорына шундый җавапны бирә ул. Теге сабын заводы директоры әйтә дә, муллалар күп, абыстайлар күп, нишләп кешеләр һаман гөнаһ кыла дигәч, бер малайны төртеп күрсәтте. Теге әйбердә гөлләвектә уйнап утыра, улыгыр инде баштан аяк пычрак шундый. Нишләп бу пычрак ди? Ник ул жуынмый ди? Ник ди, син ничә ел сабын чыгарасың бит инде, нишләп жумыйсың ди. Ник килсен миннән сабынны алсын ди. Жуынсын ди. Менә без дә шул шул ук җавапны бирәбез ди Зәйнулла Ишанрасов. Килсен, кеше жуынсын, миннән сабынны алсын, пожалуйста, миннән жуындырып җибәрәм. Ләкин монда башкачарак. Карагыз, шундый бер теге, бәлки ачыш булыр ул. Советлар Союзы заманында нинди халык яшәде, уйлап карагыз әле. Кемнәр яшәделәр анда? Шушы дини әти-әниләрнең балалары яшәде. Дини, биш вакыт намаз укучы, ураза тотучы әти-әниләрнең балалары Советлар Союзында яшәде. Тәртип булды. Алар аңлатты үзләренең балаларына ярый ярамыйны, ләкин сөйләргә ярамады, Аллаһтан куркыгыз диеп. Аллаһ Тәгалә әйтте диеп. Алар өйрәтте ярый ярамыйны. Шуңа күрә 50 нче, 60 нчы, 70 нче елларны туганнар әле ярый ярамыйны белә. Ә инде 80-90да туганнар аларга ярый ярамый да әллә ни нәрсә шул ярый ярамый нәрсә өчен икәнен дә белмиләр. Әй! Ярамаганда да шәп була, бер кеше бер сүз әйтми бит. Шуңа күрә хәзер тәртипсезлек ни өчен? Менә 70, 80, 90-да туганнар нәрсә эшли? Чөнки алар динсез, намазсыз, уразасыз кешеләрдән туган кемнәр? Балалар. Бу гади. Менә мин үзем теге никахларны укыйм гына түгел, никахларны алып та баргалыйм. Шунда сүз бирәм. Менә апалар утырасыз, менә абыйлар. Сезнең яшьтәге абыйларга сүз биргәч, хатын әйт. Әнә мин хатын әйтә, хатын әйтә. Тукта, гаиләдә кем барсың, мин иргә килдем. Мин хатынга килдем, мин иргә килдем. Ир сүз әйтергә тиеш бит инде, шулай бит? Хатын бичара торып баса да әйтә инде. Ярар инде, мин әйтәм инде аның өчен дип, шулай бит? Ләкин нәрсә? Хатынга да рәхәт булыр, әгәр дә ир торып басып, без гаиләбез исеменнән сезне тәбриклибез, яшьләр, энем сиңа шундый нәсыйхәт, сеңлем сиңа шундый нәсыйхәт. Хатын син әйтәсең бер сүз дисә, сез җебеп китәр идек, шулай бит? Ләкин нәрсә? Ирләр шушындый. Ягъни теге ул буынның ирләр шу. Мин гаепләп әйтү түгел, чөнки хәмер кешенең авторитетын бетерә. Бер көн исереп кайта икән кеше авторитеты юк. Ачуланмагыз, теге мин беркемне дә гаепләп әйтмим. Ә хәзерге яшьләр, менә хәзер кемнәрне мобилизациягә ала, инде Аллаһның рәхмәте шушы буын, менә бер буын алмашынсын өчен 25 ел вакыт кирәк, 20-25 ел. Менә 20-25 ел эчендә яшьләр шундый итеп тәрбияләнде, әлхәмдүлилләһ, Аллаһка шөкер. Сүз бирәсең, торып сүзен әйтә. Үз сүзен әйтә, үз фикерен әйтә. Эчеп йөрү хәзер актуаль түгел. Яшьләр тырыш эшли. Һәм менә шушы тырыш яшьләрне инде сугышка алалар. Менә нәрсәгә күңел. Тагын бер 20-25 ел кирәк иде әле нәрсә? Дини тәрбияне ирештерү, җиткерү өчен тагын бер 20-25 ел кирәк иде. Ләкин Аллаһ Тәгалә ни сәбәпледер нәрсә эшли? Шушында да бер сынавын бирә. Әле бу бер караганда башы гына шикелле, инде Теге ахыры хәерле булсын. Менә иртәгә Кукмарага 11 егетне алып кайталар инде. 11-нчесе. Әйе. Бер бер артлы китте әле. Кичә генә менә берсен җирләнде. Хәзер иртәгә тагын берсе җирләнде. Әле тагын нинди хәбәр кайтыр билгесез. 11 егет Кукмарада гына. Болар бөтенесе танкистлар, яшьләр, болар теге уже февральдан алып бүгенге көнгә кадәр 11 егет. Бөтенесе яшьләр. 24, 22, 25, 34, 38 яшьлеге дә бар. Контрактниклар, менә иртәгә 34 яше кайта, моның ярты ел гына калган инде пенсиягә. Ярты ел гына калган булган пенсиягә. Нишләтәсең? Нишләтәсең? Шуңа күрә без нәрсә эшли алабыз? Менә күңел тетри, йөрәк тетри, өзгәләнә. Шуңа күрә Дога кылыйк, Аллаһтан сорыйк. Доганың вакыты да юк, доганың ниндидер бер аерым нәрсәсе дә юк. Аллаһтан сорыйк, беткәнче. Төннәрен, төнге намазларда, менә ураза тотып, авыз ачканда шулай бит. Сорарга кирәк Аллаһтан. Кемдер нәрсә сөйләшә икән, тукта әйдә, син сөйләшеп утырган, дога кылыйк. Апалар җыеласыз икән, гайбәт сатып утырганчы дога кылыйк. Хәтта менә гади генә әйтәм, балаларыгыз кайта, өстәл әзерлибез, табын әзерлибез, шулай бит. Кунакка кайталар, ялларга кайталар, җәйгә кайталар, шулай. Кайсыгыз, балалар утырыгыз әле әйдә, Коръән укып дога кылыйк әле дип кем әйтә? Оялабыз. Чын оялабыз. Менә чын мин гаепләп әйтмим, ләкин оялабыз. Шул балаларга әйдә утырыгыз әле, Коръән укып дога кылыйк әле дип әйтергә күп кеше ояла. Әйдә менә, Коръән укымасаң, әйдә менә дога кылыйк әле. Балам, син дога кыл. Менә онык кайтып карыйк әле. Син нәрсә дип дога кыласың дисәң, ул дога кылырга может, миңа компьютер кирәк, велосипед кирәк, машина кирәк, яңа телефон кирәк, нәрсә кирәк дип. Ә ул сорамый. Я Раббым, минем әти-әниемә сәламәтлек бир дип. Әби бабам шушылай һәрвакыт матур яшәсеннәр иде дип. Шулай дип дога кыла беләме? Менә Үзебез дә кылып, балаларга да өйрәтик, яхшымы? Мин бер кешене дә гаепләмим. Бер, монда безнең гаеп юк. Менә теге кайбер яшьләр менә элек колхоз заманында эчкәннәр, теге әйткәннәр дигәч, бер абый түзмәде безнең авылда. Мин камышыны үзем Кукмараны. Бер үк хурламагыз диде. Ул заманы. Аның үзенең күңеллелеге бар иде. Шулай бит? Колхоз заманы күз алдына китерегез. Ну, сездә әле колхозлар эшли була, шулай бит? Фермалар или частный инде бөтенесе. Частный мы, әйе. Колхоз заманы. Колхоз өендә җыелалар, шулай бит инде. Кеше аралаша иде, клубка җыела иде, нәрсәгә. Менә ни өчен хәзер яшьләр килми? Ни өчен дип уйлыйсыз? Моның да җавабы бар инде. Яшьләр юк ич безнең авылда. Юкмыни? Шуның хәтле үк яшьләр юк инде. Ә булганнары кайда? Казанда, Кировта. Инна лилләһи ва инна иләйһи раҗиун. Аллаһу акбар. Ни өчен дип әйтәм, менә аның тагын бер җавабы бар инде. Менә Казанда, Кировта да алар килмәсләр ни өчен? Элек кеше йөргән, йөрешкән, аралашкан нәрсә өчен кешегә мәгълүмат кирәк булган. Менә көн буе яшисең фермада, шулай бит инде. Мин үзем дә көтүче. Мин үзем дә шул фермада, Аллага шөкер, маллар янында үскән кеше инде. Көн буе шунда. Һәм каядыр ни чара икән барасың. Ни өчен? Кемнәр беләндер күрешәсең, шулай бит? Кем беләндер аралашасың. Ә хәзер теге син аралашасы килгән кеше көн буе телефоннан сөйли. Аның я ТикТокта ул, я Телеграмда ул, я Инстаграмда ул, шулай бит? Я көн буе күрәсең, ул сиңа нинди яңалык әйтә? Бернинди яңалык әйтми ул сиңа. Шуңа күрә кешедә хәзер мәгълүмат шул кадәр күп. Һәм монда барсам, тагын кирәкмәгән мәгълүмат алам дип, нәрсә эшли? Лучше бармыйм ди. Шулай бит? Лучше бармыйм ди. Шуңа күрә менә очрашу, күрешү, аралашу бу сезнең каныгызга сеңгән инде. Ләкин хәзерге яшьләр виртуаль тормышта аралаша. Хәтта пандемия башлангач, пандемия башлангач, Мәскәү хәзрәтләре дип шаярып әйтәләр иде. Никахны онлайн укыйлар, Зумнан. Сәдаканы карточкасына ыргыталар. Бәлешне Яндекс Еда белән китертәләр ди. Бөтенесе киләнгән, карагыз. Кеше очрашмасын өчен. Ләкин без нәрсә дидек? Менә хәдиснең башына кайтабыз. Кайчан кешеләр җыела һәм Аллаһны искә алалар, менә шушы урынга Аллаһның бәрәкәте иңә. Шушы урынга бәрәкәте иңә. Шуңа күрә без тырышабыз өйләргә дә чакырып Коръән укытырга, шулай бит? Анда вәгазьләр сөйләргә. Э, менә шуңа күрә инде хәзрәткә форсаттан файдаланып теге сезнең вакытны озак алмыйм. Аллаһның рәхмәте булсын. Чакырган өчен, шулай бит, безне очраштырган өчен. Мин иң беренче үзем рәхәтләнеп кайтам. Менә каядыр вәгазьгә барсам, үзем вәгазьләнеп кайтам теге. Мин дә болай сөйли алам икән дип, шулай бит? Әйе, бу теге гаҗәпләнү түгел инде, әлхәмдүлилләһ, минем дә башкаларга файдам тия дип кайтам. Сөенеп кайтам, әлхәмдүлилләһ. Инде сезгә дә шушы ук тәэсир булса, мин бик шат. Шуңа күрә Аллаһның рәхмәте булсын һәр барчаларыгызга. Сез килмәсәгез дә күңелле түгел, шулай бит? Ә болай бөтенебез җыелгач, Аллаһка шөкер, менә вакытыгызны табып, эшләрегезне калдырып килгәч, инде Аллаһның рәхмәте булсын, Аллаһ Тәгалә хәерле бәрәкәтләрен бирсен. سبحانك اللهم بحمدك ونشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر. Мин сораулар бармы димәдем, чөнки мөфти хәзрәт булганда мин сорауларга җавап биреп утыру килешми, шулай бит? Шуңа күрә Сезнең мәхәлләләр күбрәк, сезнең тәҗрибә күбрәк, иншалла. Ул мәхәлләнең проблемасы гына күрә. Шул проблемасы, Аллаһның рәхмәте булсын. Менә Аллага шөкер, теге бер караганда Рәсәй җирлегендә без Татарстанда безнең барыбер уңайрак инде, Аллага шөкер. Рәсәй җирлегендә менә мөфтият булып оешып, Аллага шөкер, шушы мәхәлләләрне яшәтергә тырышасыз, Аллага шөкер инде. Шуңа күрә теге алга таба да аралашып, күрешеп яшәргә насыйп булсын. Рәхмәт дим, Аллаһның рәхмәте булсын. Яра, минем вакыт чыкты, булды. Юк, сорауларыгыз булса бирегез, җәмәгать. Аннары, аннары тәме бетә аның.